Сәлам малайлар һәм кызлар. Атна ахыры шимбә көн. Димәк, иртәгә без ял итәбез. Ял дигәннән сизгәнсездерме, юктырмы? Җәйнең 3тән 1 үтеп тә китте. Җәйгә уйлаган планнарның калганнарын тормышка ашырырга түгел 1 ай вакыт калды. Һәм сез аларның әле яртысын да өлгермәгәнсездер. Үземдә дә шул ук хәл. Ләкин татар шоу бизнесы яңалыкларының чираттагы порциясын сезгә әзерләп куйдым. Озакламый алар белән танышырбыз. Бүген программада Альбина Апанаева никах укыткан. Мөнир Рахмаев чираттагы альбомын әзерли. Татар дискотекаларының иң глобаль булган музыкаль десант тиздән янәдән меңләгән тамашачы җыячак. Интернет буйлап сәяхәт, ВКонтактеда татарча группалар, Татар музыкаль авангард премиясе, сезонның яңа музыкаль альбомнары, кунагыбыз Мәликә. Альбина Апанаеваның халык берничә тапкыр кияүгә чыгарып, берничә тапкыр аерырга өлгерде инде. Тик шулай да бүгенге көнгә кадәр аның гаилә тормышын татып караганы юк иде. Һәм бу ел күрәсең, Альбинаның хәтерендә мәңгегә кирип калыр. Җырчы 3 ел очрашып йөргән егете белән шушы көннәрдә никахлашкан. Кияүнең исеме Рафаэль. Кем икәнен, кайсы яктан икәнен яшерде Альбина миннән. Хәтта туй турында да 3 сүз дә әйтмәде. Мин алдан кычкырганны яратмыйм дип кырт кисте. Шулай да Рафаэльнең Альбинага биргән бүләге турында аз гына булса да информация алдым. Кияү никах алдыннан Альбинага зур алтын беләзек бүләк иткән. Шулай итеп булачак туйны көтәсе генә калды. Туйдан фотоларны беренче булып безнең программада күрерсез. Мөнир Рахмаев яңа альбом әзерли. Шул уңайдан ул атна ортасында танылган фотографта махсус фотосетта катнашкан. Җырчы бу юлы образымны бераз үзгәрттем диде. Гадәттәге ияләнгән классик ретро стильдән китеп, кысып тора торган киемнәр сайлаган. Ләкин үз фишкасын, эшләпәсен салмаган. Фотографияларның бер-икесен генә сораган идем, үзем дә күрмәдем әле. Соңрак әзер була диде. Фотосессия әйтүемчә яңа альбомга әзерләнә. Альбомга инде җырлар җыелган, исеме Тик син дип атала. Бу җырга клип төшерү теләге белән дә яна җырчы. Без иҗатын игътибар белән күзәтеп барырбыз. Сүз уңаеннан икенче атнага кунакка нәкъ менә Мөнирне чакырмакчы булам. Синең белән бергә җансым килә сөю инәмә. Yüreğimde bara tiksin. Музыкаль десант татар дискотекалар арасында танылган бренд. Һәр елны ул музыка сөючеләрнең зур теләге белән көтеп алына. 2007 елдан башлап Татарстанның ире шәһәрләрендә уздырылып килә. Соңгы елларда Казанның үзендә генә үтә. Оештыручылар белдерүенчә, алдагы елларда шәһәрләр буйлап турне дәвам итәчәк. Бу ел ул 4 октябрьдә узачак. 30дан артык җырчы, 4-5 сәгатьлек тамаша. Бу схема безгә күптән таныш. Тик тамашачының үзгәрешен завыгын бу ел күп сюрпризлар көтә. Без сезне музыкаль десантта көтеп калабыз. Татар яшьләре хәзер интернетсыз яши алмый дисәм дә ялгыш булмас. Көнендә, төнендә алар шунда. Аралашып кына калмыйча үзләренең кызыксынуларын төрле группаларда чагылдыралар. ВКонтакте социаль челтәрендә нинди татарча группалар бар икән? Карап чыгыйк бергәләп. Статусларның төрлеләре бар. Еш кына татарлар стеналарында татарча статуслар куялар.
Статустарның зур базасын Татарча статустар группасында табырга була. Миңа бигрәк бу группадагы татар малайы мымы ошый. Группада 37 мең кеше. Һәркем юмор ярата. Татар юморын сөючеләр өчен Татарча анекдотлар группасы бар. Аңлашыла, аларның күбесе рус теленнән тәрҗемә ителгән, ләкин татарча ул барыбер икенче төрле яңгырый. Татарча СМСлар, матур шигырьләр, мәзәкләр. Группаның нәрсәгә багышланганын әйтеп торасы юктыр. Күбрәк шигырьләр урын алган группада һәркем үзенең язган шигырен калдырып, башкалардан комментарий ишетә ала. Бәйрәм җитеп татарча котлаулар эзлисеңме? Алдагы группага рәхим ит. Үзләренең сүзләре җитмичә баналь шаблон белән котларга теләүчеләр өчен менә дигән группа. Группалар арасында татарча гороскоплар да бар хәтта. Дөрес майдан бирле ул яңартылмаган. Әвәлки администратор ялга киткәндер. Татарча җырларга багышланган группаларны санап бетереп булмый. Хәзер актуаль тема булып китте ахыр ул контактта. Миңа таныш булмаган яшь җырчыларның иҗатын күрсәтүче группалар ошый. Сирәк-сирәк клиплары да күренә. Ә менә TMTV каналының группасын белмәгән кеше юктыр. Барлык программалар архивын сез шунда таба аласыз. Татар музыкаль авангард премиясе өчен көрәш дәвам итә. Һәм бүген без сезгә яңа номинацияны һәм аның катнашучыларын тәкъдим итәргә әзербез. Аңа кадәр үткән атна номинациясын искә төшереп үтик әле. Үткән программабызда иң яхшы рингтон номинациясы игълан ителгән иде. Номинантлары: Раяз Фасыйхов «Сириннәр», Әлфинә Әсқамова «Каршыма килгән идең». Фирдус Тимаев «Сөям җаным». Илмира Нагыймова «Буламысың». Бүгенге номинация ел ачышы. Һәм аның номинантлары: Ранил Нуриев, Гөлназ Батталова, Кит янымнан син, сагындырма, юк ялыма син, ышандырма, кит янымнан син, кире кайтма. Илназ Гарипов, һәм Индива. Яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирүдә сез дә катнашыгыз. Чөнки һәр номинантның язмышын нәкъ менә сез билгелисез. Номинантларга тавыш бирү өчен 1131 номерына ТМА сүз белән башлап, җырчының номерын язып, SMS җибәрегез. Алдагы атналарда игълан ителгән номинациялар өчен тавыш бирү әле дә дәвам итә. Алар өчен тавыш бирергә онытмагыз. ТМА премиясе һәм номинантлар турында мәгълүмат белү өчен ВКонтакте группабызга һәм сайтка рәхим итегез. Бу атнада кулыма тагын берничә яңа альбом килеп эләкте. Шуларның 5-се CD булса, берсесе DVD диск. Әлеге DVD Илмира Сулеймановадан «Күңел кошым» дип атала. Шулай ук әлеге DVD-ның бар CD версиясы да. Ансысын сату нукталарыннан сорый аласыз. Алдагы җырчыбыз Раяз Фасыйхов «Гомерләр мизгел генә». Ел сайын безнең бу җырчыбыз яңа альбом чыгара, 2нче елда тагын альбом көтеп калырбыз. Илназ Бах инде бу җырына клип та төшерергә өлгерде. Бер күрешү бер гомер дип атала ул. Әлеге клипны без күрербез бераз соңрак, әлеге альбомын тыңлатырбыз. Ләйсән Гимаева безгә «Яшәү бәхет» дип аталучы музыкаль альбомны тәкъдим итә. Әлегә тыңлап чыгарга өлгермәдем, ләкин программадан соң машинада тыңлап кайтырга җыенам. Һәм соңгы альбом Ландыш Нигъмәҗановадан. Ландыш, игътибар итсәгез, Ландыш Нигъмәҗанова дип язмаган, ә Ландыш дип кенә язган. Димәк, фамилиясе төшеп калган. Менә җырның исеме, дөресрәге альбомның исеме «Үп мине» дип атала. Үбәсегез килсә, альбомны сатып алыгыз да матур итеп үбегез. Мәскәү кунаклары Казанга еш кайта башлады әле. Узган атнада Радик килгән булса, бу атнада бездә кунакта Мәликә.
Ниһаят Мәскәүдән Казанга кайткан Мәликәне дә күргән насыйп булды безнең ТМА программасында. Беренчедән Мәликә килгәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт, чакырганыгыз өчен. Синең кебек шибәр кызларны һәрвакыт чакырырга әзермен инде мин программага. Мәликә, хәзер син торасың Мәскәүдә, яшисең, иҗат итәсең. Ләкин вакыт Казанга да кайтырга онытмыйсың, име? Менә бу юлы Казанга кайтуыңның сәбәбе нәрсәдә икән? Ой, бик күп хәзер планнар, проектлар Казан белән бәйле. Бик күп кенә хәзер интервьюлар. Димәк, ТМА программасына син беренче тапкыр әле Казанда интервьюга килмисең? Юк, шул. Тагын кайсы прессаларга бирергә өлгердең интервью? Менә кичә Светский журналында фотосъемка булды минем. Атаган интервью? Бүген сездә иртәгә Тагын. Менә шундый матур тормыш белән яши Мәликә, көн сайын интервьюларга гына йөри. Мәликә, хәзер инде әкренләп кирәк битереп синең иҗатыңа, синең тормышыңа, Мәскәү дип сөйләшәбез, име? Ләкин күпме генә эзләсәм дә, гадәттә мин менә интервьюга чакырган кешене иҗатын тикшерәм, тормышын тикшерәм, Мәскәүгә китү сәбәбен тапмадым мин. Бәлки элегрәк чыккан язмаларда калгандыр ул, име? Син кайчандыр үзеңә Мен Казанга китергә кирәк, Мәскәүдә үземне сынап карарга кирәк дигән фикергә килгәнсең. Менә каян чыкты ул фикер һәм кайчанрак Мәскәү турында уйлый башлагансың? Мәскәү турында кайчан уйлый башлаганмын. Беренчедән миңа бик күп кенә кешеләр минем янымга килеп әйтәләр иде. Сиңа Мәскәүгә китәргә кирәк. Сиңа Евровидениедә катнашырга кирәк. Күпчелек вакытта кешеләр киңәш итте инде сиңа Мәскәү турында. Киңәш итте. Ләкин үзең дә уйлагансыңдыр бит. Мин үзем уйлаган идем, әзрәк кенә куркыныч дигән әйбер бар иде. Дөрес әйтәм? Дөрес әйтәсең әлбәттә. Да. Миңа үземнең иҗатымда үсеш кирәк иде. Һәм мин һәр вакытта да эзләнүдә. Шуның өчен Мәскәүгә китәргә булдым. Ләкин бит сине Мәскәүдә дә продюсерлар инде синең белән алдан сөйләшеп, сине берәү дә каршы алмагандыр кыла җәеп. Шулай бит сиңа үзеңә Мәскәүгә килеп, бер үзеңә ясарга кирәк булгандыр беренче адымларны. Әлбәттә, бер кемне дә белмичә, бер нәрсәне дә белмичә, мин ГИТИСка кирдем. Бик авыр булган иде укырга кирергә. Мин төрле бик күп турлар, һәр турны үткән сайын ГИТИСка уку теләге күбәйде генә. Шуннан соң син укырга кирдең? Һәм уңышлы укып чыктың ГИТИСны. Юк, мин әле укыйм. Син әле укыйсың моны? Мин инде сине сериалларда төшкәчтән ГИТИСны укып, кулыңда актриса дипломын тотып төшкәнсең торам. Димәк, син әле сериалда укыган килеш төштең, име? Укыган килеш. Менә күрәсең, әкрен без килеп җиттек шушы сериал темасына. Чөнки моны бөтен Татарстан белә, күрде, Россия күләмендә. Беләсезме, бер ара шундый момент булды. Мәликә юкка чыгып торды, эстрададан да юкка чыгып торды, сәхнәдә дә күренмәде. Ләкин шушы паузадан соң шундый зур шәп кенә итеп экраннарга килеп чыкты, име? Һәм менә бу момент ничек синең тормышыңда барлыкка килде? Синең аңлавымча ГИТИСта анда атаклы режиссерлар бар. Әлбәттә, алар сине күргәннәрдер. Юк. Бик кызык булды бу сериалга төшүемә. Чөнки минем дустым татар малайы. Син блат аркылы эләктең менә әле сериалга? Блат аркылы эләктең менә? Юк, блат аркылы түгел. Бу ниндидер мөгъҗизалы рәвештә булды минем өчен. Беләсеңме, менә шундый хәл булды. Минем дустым фотографиямны Мосфильм киностудиясенә илтәргә киңәш бирде. Мин бик теләмәгән идем анда барырга. Анда блаттыр дип уйлаган идем. Ләкин алай булып чыкмады. Бер айдан мине пробага чакырдылар. Исәнмесез, Мәликә, сезнең Мосфильм борчы, сез безнең сериалга туры киләсез, һәм без сезне сериалда күрәсе килә. Менә шулайрак булды инде алай сөйләшү, име? Мин бик
тә шатландым. Ләкин шул вакытта Мин курыккансың шул да. вакытта Казанда булган идем. Син Казанда идең. Да, әйе, мин Казанга берничә көнгә килгән идем. Һәм бик тә шатландым. Һәм шунысы гаҗәп, мине актер практикасыз һәм тәҗрибәсез төп рольгә уйнарга алдылар. Фильм төшерелә башланды һәм әлеге сериалның төшерү процессы күпмегә дәвам итте? Фильм үзе узак төшерелде. Мин Вьетнамда 2,5 ай булдым. Менә мин хәзер Мәликә синнән кинога төшергә ошадымы сиңа дип сорый алыр идем, ләкин бер яктан бу баналь булыр иде, чөнки әлбәттә инде кинода төшкән кешегә ничек бу процесс ошамасын. Шуңа күрә мин икенче төрле итеп җавап бирәм, икенче төрле итеп сорау бирәм сиңа. Ул да булса, менә шушы кинода төшкәннән соң үзең сайлап алган менә шушы актер профессиясын чыннан да дөрес сайладым дигән фикергә килдеңме? Һәм чыннан да менә минеке икән бу актер булу, актриса булу дип уйлап куйдыңмы? Мин хәтта күбрәк әйтә алам. Мин бу профессиягә гашыйк булдым. Син кинода төшкәнче моңа гашык булмаган идең алайсымы? Мин әле уйлаган идем. Минекеме бу, минеке түгелме? Чөнки беренче курста, икенче курста ГИТИСта уку чакта җырларга мөмкинчелек юк иде. Без иртән кичкә хәтле укуда булган идек. Менә бу ике ипостасия, җыр һәм менә актерство дип әйтәйме? Алар бер яктан сиңа бик тә килешкән, чөнки актерлар, актрисалар җырласалар тагы да шәп, име? Димәк, сине алар бу ике профессия икегә аермады. Менә шушы ике юл арасыннан барыбер дә кайсысында приоритет итеп сайлый аласыңмы? Менә миңа күбрәк җырларга ошый, яисә миңа күбрәк ошый кинода төшергә. Һәрбер җырлавым да, актер профессия да бер-берсенә туры киләләр. Туры киләләр һәм ярдәм итәләр. Менә шушы ярый, ул фикереңне аңладым. Менә кино, музыкадан тыш, тагын ниндидер эш белән син яратып шөгыльләнә алыр идеңме? Гомумән менә шушы ике өлкәгә туры килмәгән. Әйтик, менә миндә бер кунак булган иде күптән түгел, име? Җырчы булмасам, мин берәр фирманың директоры булыр идем. Мин үземдә лидер сыйфатларын күрәм. Гомумән менә шушы профессиягә килешмәгән икенче өлкәне яратып башкара алыр идеңме? Юк, мин җырчы артист булырга тулдым дип уйлыйм. Там син язмышың җырчы һәм актриса буларак инде билгеләнгән дип уйлыйсың, име? Һәрбер кеше үз эше белән шөгыльләнергә тиеш, әлбәттә. Шулай. Ләкин шулай да, менә иҗат темасына калганмаган берәр яратып башкарган шөгылең бармы? Бәлки маркалар җыясыңдыр син. Бәлки сәяхәт итәргә яратасыңдыр. Сәяхәт итәргә бик яратам, ләкин мөмкинчелекләр бик күп булмый шул да. Ләкин шулай да соңгы тапкыр кая булып кайттың син? Соңгы тапкыр мин беләсеңме, Үзбәкстанда булдым. Белмидем, белдем хәзер. Үзбәкстанда бу минем туган илем. Анда татарлар өчен Сабантуйда җырладым. Бик җылы мин анда каршы иттеләр. Мин дә бик сөендем алар өчен җырларга, аларның энергиясен алырга. Аннары мин Владивостокта булган идем соңгы вакытта, федераль Сабантуенда. Тагын Бакуда. Азербайҗан. Азербайҗан, әйе. Анда да туганнар бар беләсең. Анда туганнар юк, ләкин бик яхшы дуслар бар. Дуслар дигәннән, әйме? Дуслар турында сөйләшәбез. Дуслар, әйе, бик популяр җырчы анда Азербайҗанда. Юк. Эльнара дигән җырчы. Бу бит Рафал Латыпов белән Динә Латыповның кызлары. Шулаймы? Юк, әлбәттә ул түгел, шаярам. Шаярам. Илнара дигән кызларын беләм мин, шуңа күрә генә әйттем. Илнара бик профессиональ дәрәҗәдә
җырлый һәм Бакуда бик таныш дип аңладым яны, әйме? Без аның белән һәм ире белән Төркиядә таныштык фестиваль, поп-рок фестивалендә. Һәм шуннан biz дуслар һәм анда мине бик җылы каршы алдылар. Мин дә сине бүген җылы каршы алдым бит. Шейләр аклый бирдем. Дуслар турында сөйләшә башладык бит, диме, Мәликә? Дуслар дигәчтен кешедә менә үземнән дә чыгып әйтәм, кешеләрнең дуслары күп була алмый. Кешенең бар танышлары, кешенең бар дуслары. Менә синең бу тормышта дустың бармы? Менә кар вакыт синең белән дуслар алар төрле, яшәүнең төрле моментында барлыкка килергә мөмкин. Кайбер кешенең иченнән дә бала чактан дусты була. Кайбер кешенең иченнән дә менә үз вакытында гына килеп туа. Бармы синең менә бүгенге көндә таянырлык дустың? Аллага шөкер, минем бик якын дуслар бар. Һәм алар миңа һәр вакытта да начар чакта да, әйбәт чакта да ярдәм итәләр. Һәм алар миңа илһам бирәләр. Юк, әйтәсең син дуслар дисең, әйме? Менә бүгенге көндә Мәликә популяр булмаган булса, ул дусларның янында булырлар иде микән? Син уйлап кана бармы аның турында? Менә минем андый 2 генә кеше бар тормышта, 2 генә кеше бар. Менә мин кем булсам да, мин көтүче булсам да, мин президент булсам да, алар һәр вакыт миңа ничек карыйлар, шулай карарлар иде. Менә бу кешеләр, менә син әйткән дуслар дигән кешеләр, алар синең популяр булмасаң да, синең янында торырлар иде. Авыр сорау. Белмим. Авыр сорау. Авыр сорау. Әгәр дә мин җырчы булмасам, безне язмыш таныштырмаган иде бәлки. Шушы синең җырчы карьерасы вакытында синең каршыңа очраган кешеләр инде булар алайса. Аңлашылды. Мәликә, күбесе. Ләкин бер иң якын дустым минем әнием. Мин белдем. Чөнки син башында интервьюга килмисең, әмма барысында да әни турында һәр вакыт әйтәсең. Һәм бу шуннан да бик хөрмәткә лаек, әмма Мәликәне әлеге сериалдан соң бөтен Татарстан гына түгел, Рәсәй актриса буларак белде. Әмма шушы көннәрдә генә күп кенә Европа радиостанцияларында яңгырый башлады. Мәликәнең вокалы кергән Тиквер дип аталучы җырда, әмма кайсы гына телеканалны ачсаң да, радионы ачсаң да, әлеге җырны ишетәм һәм шунда да менә бу җырны беренче тапкыр ишеткәндә, мин бу тавышны каядыр ишеткән кебек тоелды миңа. Ләкин мин искә төшерә алмадым кем икәнлеген, шуннан соң гына белдем һәм шуннан да әйтәм, Мәликә бит бу. Шуннан да Мәликә бит бу. Мәликә, шушы трек ничек язылды? Шушы трек ничек эшләнде? Алдан ук сез бергә шушы җырны яздырабыз дип сөйләшкән идегезме? Әллә исә бу җыр әзер булып син үзең килеп җыр яздырырга булдыңмы? Ничек туды бу җыр? Шуны сөйли алмассың икән? Мәскәүдәге студияда, мин язылган студияда, минем дусларым, дус диджейлар һәм звукорежиссерлар миңа бер трекны күрсәткәннәр иде. Демәк, бу трек, куру трек, вокалсыз трек. Вокалсыз. Һәм алар миңа әйткәннәр иде, без радиога күрсәткәннәр идек бу трекны. Ләкин әлегә трекны бер кайда да алмаганнар. Ротациягә инде. Ротациягә. Һәм мин аларга Син үзең әйттеңме әллә аларга? Менә бу трекка вокал кирәк. Минем вокал кирәк дип әйттем. Минем вокал кирәк. Һәм алар бик шат булдылар бу минем тәкъдимгә. Һәм әлеге җырны яздырдык. Һәм уныттык. Берничә айдан соң үзең ишеттең әлеге җырны. Һәм менә бу җыр белән бәйле бер кызыклы ситуацияны Мәликә үзе күрсәтте миңа. Димәк, Мәскәүдә булган бу хәл, утырган Мәликә әнисе бер кафеда. Обстановка, матур музыка уйный, радио уйный. Һәм шушы радиода ишеткәнсең, радионы тыңлап торганда, әниеңә әйткәнсең, бугай син кара әле әни, әгәр дә шушы радиоларда минем тавышта ишетелсә, бик шәп булыр иде, димме? Шулай. Һәм инде менә 2 айда узмаган, менә шушы ТКР җыры чыгып, бөтен радиостанциялардан
Әйләндерелә акыра башлаган. Кафеда беренче тапкыр мин ишеткәнмен. Шул кафеда ук ишеттең менә әле сен. Менә шундый кызык хәл булды. Менә шушы ТКВ җыры танылганнан соң, Мәликә сольный җыр проекты буларак танылырга уйламыйсыңмы үзең? Рәсәйдә, Европада. Әлбәттә, мин бу турында бик күп уйлаган идем һәм хәзер дә уйлыйм. Бу турында эшлим. Хәзер клип өстендә, яңа җырлар өстендә эшлибез. Менә хәзер беләсеңме, Мәликә ул татар исеме. Мәликә бер үзебезчә ничектер яңгырый, рус эстрадасына, рус шоу-бизнесына, поп культурасына чыга калсаң, шушы исемне үзеңдә калдырачаксыңмы? Яисә башка псевдоним? Әлбәттә калдырачакмын, чөнки миңа бу исем бик ошый. Чөнки әти биргән исем сиңа ниндидер ярдәм бирә тормышында дип уйлыйм. Һәм бу бик шәп. Һәм сабылашыр алдынан Мәликәм, шуны гына әйтәсе килә. Син Татар музыкаль авангард премиясендә иң яхшы хатын-кыз җырчысы номинациясендә катнашасың. Белә идеңме син моның турында? Кичә генә ишеткән идем. Менә синең тамашачыларың, синең иҗатны яратучылар әлегә тавыш бирәләр һәм менә ел ахырында без шундый зур номинация, зур премия итеп оештырмакчы булабыз. Димәк, шуның өчен син әйтә аласың бер эш сүз тамашачыларга, сиңа тавыш бирсеннәр дип, сине шушы премияда җиңдерсеннәр дип рәхим ит. Дуслар, мин форсаттан файдаланып сезгә әйтәсем килә. Bütün минем тормышым һәм минем иҗатым сезгә ниндидер шатлык һәм рәхәтлек бирсә иде, мин бик шат булыр идем. Мәликә өчен тавыш бирегез. Мәликә, сиңа бик зур рәхмәт, шуннан да безгә вакыт тапканың өчен шушы бик тә тыгыз графигыңда, әйме? Һәм шуннан да зур рәхмәтләрне җиткер барлык Мәскәү яшәүчеләргә, карасыннар татар каналларын, TMTV каналын, һәм тагы көтеп калабыз Казанда сине. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Пока. Пока. Gitme bu senin tümü. Sürgen karam
Бу атна менә шундый яңалыклар белән истә калды. Җәйне бушка уздырма, тарихны син төзисең. Яшь чакта күпне өлгереп калырга кирәк. Ярый, фәлсәфәне читкә куеп торыйк, саубулашырга вакыт килеп тә җитте. Сезнең белән булды DJ Вас, Татар музыкаль авангард программасы. Пока.